Габдулла Тукай, тәсир, гомернең иң шитен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының минутында, укыйм тиз-тиз күңелдән, гаҗәеп бер сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Оча дилдән бөтен шик шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм, яңакларны мөкаддәс күз яшемнән әнҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мин, килә рәхәт җиңеллекләр, хәләс булам авыр йөгдин. Худая, син тыйган эшләр тәмам, әктәк вә әптәр дим. Ием бош сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһ әкбәр дим.